Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин. Әгъүзү билләһи минәш-шәйтанир раҗим, бисмиллаһир рахманир рахим. Әссәләмү алейкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ, мөхтәрәм мөселман кардәшләр! Аллаһы Тәгалә безгә шушы җир йөзен йорт итеп бирде. Һәм Коръәни Кәримдә әйтә, шушы җирегез сезгә, ди, кыямәт көненә кадәр торыр урыны булыр, ди. Ягъни, Коръәнгә карасак, без киләчәктә башка планеталарга, хәтта Айга да күченә алмыйбыз. Безнең төп торыр урыныбыз шушы Җир булачак. Шуннан чыктык, шунда кайтабыз да. Һәм Аллаһы Тәгалә шушы җир йөзендә яшәр өчен, үзебезгә ризык табыр өчен, йорт салыр өчен бөтен мөмкинчелеген биргән. Һәм хәзерге вакытта карасак, мәсәлән, ашаган ризыкларыбыз безнең җирдән чыга. Хәтта аны, әйтик, ясалма рәвештә ясасалар да, нефтьтән ясасалар да, нефть тә бит ул җир астыннан чыккан әйбер. Әгәр дә карасак шулай ук йортларыбызга. Йортларыбыз таштан, кирпечтән, булсын бетоннан, булсын агачтан, болар шулай ук безгә җир биргән әйберләр. Әлбәттә, җир үзе бирми, Аллаһы Тәгалә аны шулай ясаган, җиргә салган. Менә бу дөньяда без тапкан һәр әйбер дә безгә савап китерергә мөмкин. Мәсәлән, әгәр дә дөрес ният белән, хәләл юл белән үзебезгә ризык алып ашасак, бисмиллабызны әйтеп, шушы ризыкны ашаган өчен савап була. Әгәр дә хәләл акчабызга, хәләл юллар белән киемнәр алып кисәк, догаларыбызны кылып, безгә кигән өчен савап була, чөнки без гаурәтебезне капларга телибез. Ләкин шушы әйберләр арасында бар безгә савап китерми торган әйберләр дә. Ул да булса, чамадан тыш зур йортлар салу. Ягъни, кеше, мәсәлән, мохтаҗ билгеле бер квадрат метрларга. Әгәр дә шул үзенә кирәгеннән, мохтаҗыннан зуррак итеп ул аны сала башлый икән, шушы салганы өчен ул савап алмый. Мин инде күптәннән үз-үземә сорау биреп йөри идем. Ни өчен кешеләр йортларын сала башлыйлар да, салып бетерә алмыйлар? Акчалары бетә, эшләре бармый башлый, кредитка керәләр, я булмаса, ипотека алырга мәҗбүр булалар. Ни өчен Аллаһы Тәгалә аларга шушы белгенлекне бирә икән? Ә бит Аллаһы Тәгалә йорт салган кешегә булыша, өйләнгән кешегә булышам дигән. Баксаң, мөхтәрәм кардәшләр, үзең мохтаҗ булмаган әйбергә омтылу икән бу. Ягъни нәфесеңне канәгатьләндерергә теләү. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм дә әйтә, Һәрбер әйбер дә, ди, адәм баласына савап китерә, иллә мәгәр менә шушы чамадан тыш зур йортлар салу гына аңа савап китерми, ди. Күз алдына китерегез, һәрбарчабыз да шушы Казан тирәсендәге, әйтик, авылларга, поселоклар дибез инде, барганы бар. Карагыз йортларның зурлыгына. Анда ничә кеше тора дип беләсез? Ике, өч, дүрт. Менә безне хәзрәтләрне еш кына яңа йортларга укырга чакыралар. Әллә сез уйлыйсызмы, шушы зур йортларда ун-унбиш кеше тора, йә бер гаилә һәм аларның алты баласы тора дип? Юк. Анда бар бүлмәләр, гомердә дә кереп карамыйлар алар шул бүлмәләренә. Анда бар урыннар, хәзер олыгайгач, керә дә алмыйлар, менә дә алмыйлар, төшә дә алмыйлар ул урыннарга. Бар аларның җирләре, алар аның карларын да җыештыра алмыйлар, әйбер дә утырта алмыйлар. Менә бу, мөхтәрәм кардәшләр, глобаль рәвештә карасак, моның афәте зурырак. Кеше үзенә мохтаҗ булмаган әйберне җыеп, базарда барлыкка китерә ясалма сорау. Ягъни ясалма рәвештә товарларны барлыкка китерәләр. Ул аңа кирәк түгел, ул мохтаҗ түгел. Ләкин кеше таләп иткәнгә, базарда бу товарлар артканнан арта бара. Димәк, каядыр ул кимергә тиеш, каяндыр аны алырга тиешләр. Кемдер салган икән үзенә 1000 квадратлы йорт, димәк, каядыр аның кемгәдер бөтенләй йорты юк. Ул алган шушы кирпечләрне, алган шушы агачларны һәм үзенә корып куйган. Кем, димәк, кемгәдер ул калмаган. Глобаль рәвештә карасак, моның афәте гаять зур. Һәм шуңа күрә хәзерге вакытта җир шарында дүрттән бер халыкның гына торырга урыны бар, кияргә киеме бар, ашарга ризыгы бар. Калган дүрттән өченең бу өч әйбернең нәрсәседер юк. Һәм, ким дигәндә, ризыгы һәм киеме булган кешенең торырга урыны юк. Безнең Казанда да шушындый кешеләр бик күп. Әгәр дә синең мөмкинчелегең бар икән, 1000, 2000 квадрат метрлы йорт салырга, ә синең гаиләң зур түгел икән, нишләп сиңа биш йорт салмаска? Һәм дүртесенә кемнедер кертмәскә? Сиңа ахирәт көненә кадәр, шушы кыямәт җиткәнче әҗер-савап килеп торыр иде. Ләкин сиңа ул ошамый. Сиңа кирәк үзеңгә шуның кадәр зур-зур йортлар, бер-береңне таба алмый торган, бер-береңне күрә алмый торган йортлар кирәк. Инде шуны да күрергә була, шулай Казаннан, дөресрәге, хәтта Татарстаннан читтә бер бабайга кунакка барырга туры килгән иде дусларыма. Шушы бабай утыра ди, куллары белән башын тоткан да әйтә ди, Нәрсәгә кирәк миңа бу йорт, ди. Ни өчен? Нәрсә, ни өчен шулай дип әйтә ул аны? Балаларым үстеләр дә чыгып киттеләр, ди, хатын белән икәү генә калдык хәзер, ди. Мин хатынымны шушы йортта таба алмыйм, ди. Миңа хәзер, мәсәлән, бәдрәфкә барыр өчен дә бик күп араларны, күп бүлмәләрне үтәргә кирәк. Ә минем инде аякларым да ара, ди. Хәзер башын шулай тотып утыра. Гадәттә без шушы зур йортларга киләбез балаларыбыз үсеп җиткәч. Һәм салып бетергәннән соң гына балаларыбыз өйләнеп кияүгә чыгып безнең китеп баралар һәм кала үзебезгә. Бар хәтта шундый кешеләр, алар инде газга, утка, җиргә түли алмыйлар. Йортлары зур булу сәбәпле. Кайбер бүлмәләрен бикләп куялар, кайбер бүлмәләрен генә җылыталар. Бар, минем күргәнем бар. Ә кайберәүләр зур-зур йортларында ремонт ясыйм, астында ниндидер, әйтик, тренажерный зал ясыйм дип, өстендә зимний садлар ясыйм дип, кредитка батып беткән кешеләр дә бар. Шушы кредитны каплыйм дип тагын кредит алган кешеләр дә бар. Һәм кызганычка каршы, мин дә үзем дә андый кешеләрне беләм. Менә бу нәфесебезне канәгатьләндерә алмау. Безгә күп әйбер кирәк микәнни соң? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм Гайшә радыяллаһу анһаның бүлмәсендә намаз укыганда, Гайшә радыяллаһу анһа аягымны җыеп тора идем, ди. Чөнки аягымны сузсам, ул сыймый иде намаз укырга, ди. Уйлап карагыз. Бүлмәгә ике кеше кереп, берсе намаз укырга теләсә, берсе ятып торса, сыймый. Намаз укырга урын җитми. Һәм алар шундый вакытта да бәхетле булганнар. Безгә менә шушы зур йортларыбыз бәхет бирде микән? Безгә шушы йортларыбыз тынычлык бирде микән? Күбебез әйтә алабыз, юк дип. Хәтта мәҗлесләрдә утырган вакытта да күп кенә кешеләр сөйлиләр, Эх, нинди бәхетле минутлар бар иде. Яши идек тулай торакта, 18 квадрат, 15 квадрат, 12 квадрат. Шунда киләләр и авылдан кунаклар, өстәл асларына кереп, тезелеп йоклыйдырыек, дип сөйләгән кешеләр бар. Һәм алар шушы вакытларны үзләренең бәхетле мизгелләре итеп искә алалар. Шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, безгә омтылырга кирәк үзебезне бәхетле итә торган әйбер. Ә бәхетле итә безне материаль байлык, йә кем алдындадыр зур булып күренергә түгел, йә көнчелек белән күршеңнән биегрәк йорт салу, кыйбатрак капка кую, зуррак машина алу түгел, безне бәхетле итә рухи тынычлык һәм рухи байлык. Менә шушы рухи байлык булмау китерә материаль байлыкка омтылуны, аның артыннан кууны, ә куып та тота алмыйсың, тотсаң да бәхетен күрә алмый каласың. Шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтә, Шушының артыннан кумагыз, ди. Үзегезгә җитәрлек йорт салыгыз да, рәхәтен күрегез, ди. Яшәгез, ди, тормышның ямен табып, шушы йортны гомер буе үстерер, аны тотар өчен эшлисез дә, аннан соң китеп барасыз, ул тузан туфракка әйләнә, ди. Менә шушыннан, мөхтәрәм кардәшләр, сакланыгыз, ди Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм. Вәссәламү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ.